Неге әбірей? Неге әбірей Данияр түгіл? Міне сен ятсыз анекдотлар, белден төбен нәрсе сөйлеп йөрүче әбірей булып деп әйтәләр. Сен өзіңді бір сөз білен кім деп атар едің? Мен шундай бола аламын, мен әлі. Жыршы түгіл, жырлаушы ғана міне. Нәрсе сөйлеп була. Қойсан керек, нәрсе керек. Аллаға шүкір, колбаса ашибыз екен деп жазып қояйын. Мен машинамен бағанаға кетіп бардым. Закирны мысқыл етті. Алай яррами, бұл мәғнәсіздік, бұл әдәпсіздік дейші. Түкір кішісіне деп те қоясын қойбаға, деймі, ішлі өзіңше деп. Тек андан соң шу кішілер сені топтап, изіп юққара шығарға мүмкін. Менде ғылым психологияның бүтін характерлары да бар. Моя прелесть деп қайтып кірем мен тек. Тамадалар планшет тұтып ішлей. Алып барушылар жанын беріп ішлей. Мұны тұрда бір жерде сөйлегенім жоқ, бұл әлі, между прочим, эксклюзивный бір. Әбірей қайырлы күн. Қайырлы күн. Енді бұл сұрауны сенға көп тапқырлар бергенлердір, ләкин мен де әгемен шул сұраудан башысы келе. Неге әбірей? Неге әбірей Данияр түгіл? Әйді біразыңа тарихына, тәхәллүстің барлыққа келу тарихына тирәнтін кіріп кетсек, Аршада оқыған вақытта, Арша педагогия күллияты 2000-2005 еллар, біз енді 3-ші курс тирәлерінде түркімдер шегетін білән, Марат білән түрлі Петта өткен шараларда дискотекалар қойайдық, тауыш үшін, аппаратура үшін жауаплы кішілер едік. Хәм, ялышмасам, 2003-2004 еллар тирәсі болғандыр, яңа ел маскарадында енді дискотека өткәріге керек деділер. Біз енді түптен әзірләніп, аппаратлар ясап, кроссоверлар жиып, күшлі аппарат қойып, Марат абилар білән оқытушыларыбыз білән бірге. Енді трактор деген, Нечев инструментсының трактор деген диджей программасы бар, аларыны үйреніп, базыларыны топлап, афишалар ясап, дискотека боласын оқушыларға, студентларға білдіртіп қойды. Хам афиша ясағанда нешіктір кетіріп соқты, әйді диджей болып шығабыз деп. Әйді, псевдонимлар тәхәллүс керек бетінде. Ұзақ ойлағаннан соң, андан индегіне вариантлар, пара бар, фамилияның бірінші екі харифі білән, исімнің бірінші екінші харифі да құшып қарадық, тәгілі әйләндіріп қарадық, яңғырамай. Хам нешіктір қорап отырам, фамилияма бірінші харифін, Х харифін алып атсаң, ақырдағы қошымшасын алып атсаң, ефіні әбірей қала. Бүйтім қора қызық. Р харифі болған сөздер, алар яңғырауық сөздер бетінде. ЛР харифі болған сөздер. Қалды шыл келеш. Диджей әбірей болып. Дискотекалар ясады. Андан соң ұнытылды ол. Бір-екі тапқыр шай іштәгінен соң ұнытылды. 4-ші курста біздің практика. 5-ші курста диплом іші. Дискотекалар ұнытылды. Хәм Қазанға Арша педкүллиятын тәмамлап Қазанға оқыра кірдім. Мәдәниет һәм сәнгать университетына. Бірінші курсына тәмамлағаннан соң 6-ші елда кастингта қатнаштым. Кастингтан соң енді Татар радиосының ол вақыттағы жетекшісі, қазір Китап радиосының жетекшісі Алмас Тагирович, Амир Исламов келді де әнекаш радиода шап қарысын келемі дейді. Меттен баранды қиял. Хәм келдік, сөйлештік, аралаштық. Бірінші эфирға шығу, Болат Байрамов білән эфирға шықтым, кім болып шығасың дейді. Өз есімің білән ме, әлі бір тәхәллүс аласың ма? Бірән шыл уақытта қабаттан еске келіп түшті де әбірей болып шығам. Әйді әбірейгін алмасын, Қабіреевінді үстәп қойық дейділерден, Қабіреев болып қалды. Хәм нәрсеге бұл тәхәллүс, бұл исім деп айтсам да болады, менің екінші исімім дейсем хата болмаз. Неге бұл исім білән шығасың, неге Данияр түгіл деп шығасың, бұл сұраулар бек көп болды. Жонысын ғана айталам. Татар сәхнәсінде бар-бір қойшамдыр Данияр деген бір артист пейда болырға мүмкін, барлыққа келерге мүмкін. Әбірел бір өңіне болып қала. Паспорттан нешік? Данияр. Данияр, демек, анда енді есімні рәсми рәвішті өзгертіп тұрмады? Жоқ, өзгертмеймін. Онысы да өзімдікі әтияне қошқан есімге нешік қағылаймен демін. Алар бетіне үмітләнен бергендер. Айтып кеттің, педагогик күллиетінде оқыдым деп еме? Тартмады ма, көңіл тартмады ма, нешеп әлігі өнелішті ішінде өтті? Мен ғымымен мектептің 7-8 сыныфларында оқыған вақытта менің рәссам боласы келейді. Рәссам, архитектор шушы юнәлішті кетесі келейді. Андан соң нешіктір конкурстарда, міне шушы юғары класстарда 7-8-9 сыныфларда оқығанда түрлі конкурстарда қатнашып, район көлемінде сынлы сәнғатты, рәсім сәнғаты, қол ішлері, бию, нәфис сөз, жыр, бүтін үзінде де қатнашып, қатта районда ұздырылған
bir фестивальдә гран-при да алдым әле мин. Һәр бер номинациядә берәр урын беренче өчлеккә кереп. Аннан соң ничектер менә теге музыка белемен алу теләге уянды. Үзебезнең музыка укытучыларыбызның баянда матур итеп уйнаганнарын, Курайда матур итеп уйнаганнарын күрәйдем дә, эх, мен менә шулай итеп уйнарга өйрәнергә, Арчага керергә тәкъдим иттеләр инде. Анда да мин укытучы булу теләге белән кермәдем, чөнки минем әти дә, әни дә укытучы, мин аның нинди авыр хезмәт икәнлеген беләм. Мин бары тик музыка белемен, төпле музыка белемен алырга дип кирдем, чөнки Арчада ул вакытта югары квалификацияле мөгаллимнәр укытканлыгы билгеле иде. Әти дә, әни дә әйтә, яхшы белем аласың килә икән, Арчага керергә кирәк диде. Шунда юнәлеш шул якка булды. Менә бүгенге көндә син кемдер өчен юморист, пародист, башкалар өчен инде син радио алып баручы сәйме, шигырьләр укыйсың бит әле син китап радиосында. Язасың да, көйләр дә әле язасың. Ә син үзеңне бер сүз белән кем дип атар идең? Бер сүз белән атап булмас. Менә Instagram ачып карасаң, синең анда, мәсәлән, аласың, регалияләр төзелеп төшеп киткән анда. Нинди Бер гамәлләр? сүз белән шуларны топлап әйтеп буламы икән? Бер сүз белән булмас. Бәлкем сүз тезмә белән буладыр. Бәлки буладыр да, иҗатчы дип. Иҗатчы? Чөнки иҗат итү ул кайсы гына өлкәдә карама сәнгать кенә түгел, чөнки иҗат итәләр архитекторларда, иҗат итәләр машина моторларын ясаучыларда, иҗат итәләр рәссамнар. Гомумән сәнгать белән генә бәйләргә ярамый бу сүзне. Иҗатчы дип атасаң була. Мин шулай ук үземнең кызыксынуларым буенча төрле өлкәдә эшли алам. Мин техниканы яратам. Минем авылда менә алып куелган тимер кырдыр устаногы, токарный станок ята, менә аны җыеп ятам. Мин иретеп ябыштыра беләм, сварка. Мин агач эшен беләм, мин таш эшен беләм, мин тимер эшен беләм, мин компьютер технологияләре белән кызыксынам, 3D модельләштерү белән менә бу көннәрдә укып ятам, аны акрынлап интернетта, YouTube каналлардан мәкаләләр укып өйрәнәм. Билгеле бер программаларны шулай ук үзләштерәм. Мәсәлән, бездә шулук дизайн өлкәсендә дә шулук афишлар ясау, ниндидер бер видеопроектлар өчен фоннар ясаганда татар шрифтларына кытлык кичерәбез. Бездә матур татар шрифтлары юк. Аларны ясап утырырга, белмим, әллә теләкләре юк кешеләрнең, әллә нәрсә. Мин менә соң арада шушы 1-2 ай эчендә бер программаны үзләштердем. Мин хәзер Fontlab дип аталаган, исемен төгәл хәтерләмим. Теләсә кайсы шрифтны алып, бер матур шрифтны алып, аның нигезендә татар хәрефләрен шуңа кертеп ясап, татарча шрифт тудырып утырам. Үзем өчен, чөнки концертларга килгәндә, афишларга килгәндә мин шулай бөтенесен үзем ясыйм. Афишларымны да үзем ясыйм. Концертта, артта, проекторда әйләнеп бара торган видео фрагментларны да, җырлар вакытында чыгып бара торган титрлар, сүзләрне бөтенесен мин үзем эшлим, идә үзем ясыйм һәм бер үк төрле шрифтлар белән кабатланасы килми. Нәкъ шул уңайдан инде эзли башладым, актарына башладым һәм менә шушы программага юлыктым. Һәм теләсә кайсы шрифтка шушы шрифтның стилен югалтмыйча татар хәрефләрен өсти алып. Димәк, 70 төрле һөнәрдә бу синең турында. Әйе. Мин әгәр дә мине кызыксындыра торган әйбер бар икән, мин аны өйрәнәм. Озак өйрәнәм, укыйм. Мин шуңа күрә китап укырга вакыт та юктыр инде. Яки башка эш белән шөгыльләнер. Мин төрле менә бөтен тармакларга да кирип карыйсы килә. Үземне кызыксындырган бөтен әйберләрне бу дөньяда эшләп карыйсым килә минем. Җырчы түгел, җырлаучы гынамы ни? Җырлаучы гына, чөнки миндә беренчедән Филус Кахиров, Ришат Төхвәтуллиннарның кебек хитерлек моң юк. Миндә бар мелизматик, ләкин ул кеше түгел, тавыш та аның кадәр тотрыклы түгел. Мин үзем булдыра алганча, үземнең мөмкинлекләремә таянып, җырларны башкарам. Тик җырчы дип әйтә алмыйм үземне. İsten çıkmay, sen şaklarında tartım etkey deyip eytkenim. Zar bulasın iken bir күрергә tartıp utırganın etkeyini. Җырчы булыр өчен миңа калса, бу өлкәдә инде
тирентін кіріп яшәргә кирәктер. Жыр ул минем бары тик сәхнә өлешенең, сәхнә тормышының бір өлеше. Чөнки мин бер генә тармакташым, мин теге пародиясында алып барасың, юморында, шигырьләр сөйләү, жыры да алар менә берсе-берсенә бәйләнеп, тулы бер ниндидер капсула хасил итә. Син акча темасына гомумән сөйләшергә яратмыйсың. Синең интервьюларны укыганда сизелә бу. Хезмәт хакы турында, ләкин гадел әңгәмә булгач, сорамый булдыра алмыйбыз һәм инде гадел дөрес җавап көтәм мин. Мәсәлән, мин үз туйыма Әбри Хабриевны алып баручы буларак чакырырга теләсәм, мин ничә сум түләргә тиеш? Күпме түләргә тиеш? Быелгы бәяләр белән карасак, Быелгы бәяләр белән. Казанда булса, бөтен төркемебез белән монда аппаратура, отлар, алып бару, баянчы, без 3 кеше командада, тавыш операторы, диджей дип йөртәбез инде бит. Баянчы, улар баянчы гына түгел, ул минем координаторым да, һәм мин үзем, өчебез бергә, безнең 45-50 арасында. Шул тирәдә буталып йөри. Бу Казанда. Бу Казанда. Казандан читтә булса инде юллык өстәлә инде. Ләкин максималь бер инде шкала бармы анда? Билгеле бер шкала юк, ул беләсеңме, ул беренчедән бәйрәмнең катлаулылыгыннан да тора. Кай вакыт теге туйларга түгел, ниндидер бер зур корпоративларга чакыралар, анда теге ярылып битеп эшләргә туры килә. Анда инде әлбәттә бәяне бераз гына үстерергә туры килә. Тик мин бер кешене дә исемләп әйтмим. Теге безнең эстрадабызда да бар бит инде кайбер сәнгать әһелләре дип әйтим, артистларыбыз, алып баручыларыбыз, җырчыларыбыз, һәм башкалар. Алар кебек космик бәяләр куярга яратмыйм. Беренчедән, миңа мин булганына шөкер дип яшим. Һәм менә бирелгән икән, әлегә куелган икән үземнең бәямиме, һәм мин шул бәягә эшлим, клиентка канәгатьлек хисләре барлыкка китер алам икән, мин шуның белән бәхетле. Әгәр дә миңа бик күп тапкырлар килеп әйткәннәр бар, сез бу бәягә генә тормыйсыз, сезгә мин күбрәк тә бирерим, нигә бәяне арттырмыйсыз диючеләр дә булды. Теге туйлар уздырганнан соң, юбилейлар уздырганнан соң, әкренләп бәлкем елдан-ел артып бара инде ул. Теге арттырасың, чөнки инфляция дигән әйбер бар, бәяләр арта. Шыгымнар аппаратурасын тегесе янып чыгар ремонтлыйсың, монысы янып чыгар ремонтлыйсың, утлар алар һәр вакыт хәзерге заман техникасы ватылмый тормый, ватылып тора. Шул ук юл шыгымнары һәм башкасы шулар белән бәя әкренләп өстәлә арта инде. Тик мин космик бәяләргә каршы. Мин тамашачыга якынрак кеше дип уйлыйм, якынрак артист дип уйлыйм үземне. Ниндидер бер мәсәлән 200 мең, 300 мең куясың икән үзеңә бәя, сине чакырырга теләүче кеше шундук читләшә. Ой, күтәрә алмыйбыз шул. Тик хәзерге заман тамашачысын бик аңлап та бетер булмый. Алар бәяне кай вакыт теге шушы үз бәяңне әйтәсең, аба шулай язгынамы, ярарбыз уйларбыз. Андыйлар да бар. Алар сыйфат шундый дип кенә уйлыйлар. Әйе. Бәлки сыйфат шундый. Мин гомумән бәйрәмнәр алып барганда, мәҗлесләр, туйлар алып барганда, корпоративларны бик яратмыйм. Мин туйлар һәм юбилейларны, туйларга, юбилейларга килгәндә, мин менә пауза дигән әйберләрне яратмыйм. Мин планшет белән алып бара белмим. Мин планшетны яратмыйм. Эшләгән вакытта минем өчен иң кадерле, иң якын әйбер ул импровизация. Әлбәттә синең билгеле бер шаблоннарың бар, һәм син шушы шаблоннарга нигезләнеп, мине кунаклар белән аралашып, алар әйткән сүзгә үзеңнең җавабыңны биреп, һәм әлеге җавабың синең төрттерүледә булса, ул тагы да шәбрәк. Менә шушы алым белән эшләргә яратам күбрәк. Һәм бу дөресрәктер дә. Чөнки планшетка карап, хәзер бу чыгыш ясый, һәм моңа сүзне бирәбез, һәм булай әйтәм, белмим. Бу кешеләр алар конференция, алып баручы түгел. Менә Алмаз Тәгәриш бер заманда әйткән. Бар алып баручылар, бар тамадалар. Тамадалар планшет тотып эшли, алып баручылар җанын биреп эшли. Менә мин җанын биреп эшләүчеләр рәтендә инде. Тамада дисәләр, бу кимсетү буламы? Күпмедер дәрәҗәдә. Аны кеше теге бик аңлатмасын белеп тә бетерми, шуңа күрә теге тамада дисәләр дә мин яхшы теге ирекле кабул итәм, ачыламыйм, үпкәләмим, анда әйбер юк миндә. Аңлатырга да тырышмыйм, чөнки кайбер кешегә аңлата башласаң, аны аңламый, аны аңларга теләми дә.
4-ке ярыл, 40-ка ярылып бит. Яғни күпме генә тақысаң да улар аңламай яшәгән инде. Шуңа күрә аның аңлыймы юкмы икәнлеген бераз гына аңлаганнан соң, үзең аңлаганнан соң, аңлатуның нәрсәнедер төшендерүнең мәгънәсе юк икәнен аңлыйсың да туктыйсың, читләшәсең. Юк, алай кеше яңа бит инде тамада. Алар гайбер мәҗлестә тамадаларга зур рәхмәт дип тә төгәлләп куялар. Урап куя бит, нимә итәм, берничә уштылый без монда дип. Андый вакытлар да була. Шуңа күрә бәя арттыру, әле ул сифатның артуы дигән сүз түгел. Мин паузалар яратмыйм, мин башыннан ахырына кадәр эшлим, мин тәнәфестә генә ял итәм. Булай кайбер алып барышлар. Башлап җибәрәбез, ашап алыгыз 1 минут. Тамак ялгап алыгыз диләр. Менә мин анда әйберләрне җенем сими. Шуңа күрә минем координатор бар, ул бөтенесен карап килеп тора, мин эшлим. Мин кухняга бүленмим, мин артистларга бүленмим. Килгән артистлар, чакырылган артистлар булса әйбәт. Ул миңа карасың, мөмкин дә моны чыгарабыз. Яхшы, мин акрына борып җибәрәм дә, мотор иттереп китерәм дә, хоп, чакырып чыгарам. Менә эшләгән шлабрат иш. Бәяне куеп буланы 500 мең итеп тә, 1 миллион итеп тә. Аена менә хәзерге вакытта ничә мәҗлес үткәрәсез? Күзләргә, кышларга ел сайын ул кими. Әлбәттә, ажиотаж вакыты ул җәй. Җәйгә шундый көннәр була, мотор даталар булса, мәсәлән, симметрияле даталар булса, андый даталарга инде 20ләп кеше чыга. Тик кайберләре инде акыллыраклары 1 ел алдан шушы датаны эләктереп куялар да, бронь ясап куялар да. Инде син үзең дә тыныч, Аллага шөкер, җәйдә уже бер көнем бар дип уйлап куясың әйбит. Җәйдә инде бер бәйрәм бар дип. Якын достым Айрат әйтмешче, ул безнең белән бергә эшлибез инде, без аның белән тавыш операторы булып тора. Безнең төркемебез бар. Әйтәм, шундый көндә той. Аллага шөкер, колбаса ашыйбыз икән дип язып куя инде. Тагын бер туйны истәсәң, әле салы да була икән дип истәп куя. Шуның кебек булганлар шөкер, Аллага шөкер, биргәненә шөкер. Күзләргә әлбәттә кими. Иң авырай ул рестораторлар эшендә, алып баручылар эшендә, артистлар эшендә иң авыр ай ноябрь ае. Менә киң кырлы шәхес икәнеңне әйтеп киттек. Төрле өлкәләрдә эшлисең, кайсы күбрәк табыш китерә? Шушы мәҗлесләрме? Мәҗлесләр, банкетлар, концертлардыр инде. Күбрәк. Минем бит калган өлкәләрдә эшли дип әйтүем, кирем өчен эшләү түгел ул, үзем өчен ул минем. Минем үзем өйрәнәсем килә. Менә шушы токарный станокны да, тимер кырдыру станогын да мин 2 ел эзләдем. Юнлы бәягә таба алмам, чөнки алар гаять кыйбат. Эшли торган станокларны 100 мең, 150 меңгә саталар. Әле бу совет чорында калган станоклар. Мин тегеннән сорап, моннан сорап, былтыр менә 30 тәңкәгә мариякларыннан эшли торган алып кайтып, сүтеп, шуны чистартып, яңадан сүтеп кырып җыю өстендә эш алып барам. Әле һаман тегесе килеп чыга, монысы килеп чыга, һаман шушының суппортын җыеп бетә алмыйм әлегә. Аның күбесе үзем өчен. Чөнки ират кеше, ират үзен өчен ират дип атай алган кеше, шу көчтә тута белергә тиеш, ул эретеп ябыштыра белергә тиеш. Хәзер аңа кытлык юк, эретеп ябыштыру станок аппаратлары, сварочный аппаратлар хәзер 5-6 меңгә рәхәтләнеп табып була. Кеше ират өйрәнергә тиеш, ират камилләшергә тиеш, чөнки билгеле бер көн килеп җитәргә мөмкин. Синең нәрсәдер эшләргә кемнедер чакырырга, ниндидер бер останы чакырырга мөмкинлегең булмаска мөмкин, финанс ягыннан. Туттың, эшләдең. Эстрадага үзеңнең беренче адымларыңны хәтерлисеңме? Хәтерлим. Ничегрәк булды? 2005 ел Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кергән вакытлар, җәй көне, керү имтиханнары. Мин Фәрит абый Бекчәнтәевка бирдем документларны, һәм Салават абыйга бирдем документларны. Әзерлек курсларына язылдым. 2 атна тирәсе ялгышмасам, анда укыттылар, өйрәндем, күп әйберне белдем. Һәм анда Бури дугасы дигән Руслан Мөхәммәтҗановның Бури дугасы дигән әсәрен сәхнә теленнән өйрәндек инде. Имтихан вакыты Римма апа Ибрахимова, Шәмсия абый Закиров, Фердания апа Исмәгилова, орныш мактап булсын, тыңладылар да. Римма апа, менә бу әсәреңне Салават Закишка сөйләп кара әле, аның быел Бури дигән җыры бар ди. Бәлкем концертка кертеп җибәрү сөйләп кара әле. Шакырдылар Салават абыйны, 1-2 көннән килдем дә инде, сөйләп күрсәттем. Давай кыскарт, әзерлә.
birisinden 12'sine kadar Kamal Tiyatro'da kasette çıkış yasarsın yani çift verip gelirsin, söyleyip kursatırsın, kıskanlığa al beni dersi bölümde umut. Neydi de o? Çıkıp gittim, yine kanatlar, elimin okula kirgen mi, kirmegenligimni bilmeyeyim de. Әлі біздің нәтижелер август ақырында, августың 20-лер тиресінде шығайы. Концерт 1 августтан 12 августқа қадар. Нәрсе екенін әзірленіп, енді 12 күн бойы Камал театры сахнасында Салауат абайның концертында шығыш жасадым. Мен һәм шунысы есте қалған, Ерік абай Бахман бір концерттан соң сахна артына келіп, қолымды қысты, інікәш болдырасың, әйбәт. Түзетесі әйбірлерін көп әлі, тек тоқтама дейді ол меңа. Мына бұл қанат берді дәйні меңа, алға табаштарға. Әйінді анан соң... Анан соң әкірінәп енді юмор яғына да кіріп кеттік. Шәмси абай білән орнажмақта болсын, Ильфақ абай Шихапов қиық шаулә деген театр үйіштірділар. Танир Сабиров, Рифат Зарипов, мен, Алия Нуғаева, дүртібіз. Шындай Ильсия Бәдіреттинова да шында жырлады. Анан соң Зульфия Минхажева. Шыл бір труппа болып жиылып, біз әлі концертлар қойып бердік. Татарстан районлары бойлап, хәтта Ижауға да барып қайттық әлі біз. Концертлар білән әлі Перімде де болдық, ой алышмаса. Әкірінәп енді юмор юнәліші де шында кіріп кетті. Қам нешіктір, міне бұл жиддилік драматургияға басым, драматургияға қарата жылы мүнәсәбәт, міне шошы юморға кіріп кету білән, эстрада юнәлішін алу білән, нешіктір юғалып қалды, екінші планғарақ қалды. Хам ол вақытта нәрсеге шулайдыр, ол вақытта тамашашы да драматургияға оның қадар, эстрада драматургиясына оның қадар зор иқтибар бермейді. Тағын шығып, шиғыр сөйлелерін. Міне шындай заман айды ол вақытта. Кішіге керісінше тігі білден түбен юмор керек еді, қызық керек, мәзәк керек, кішіден күлу керек. Һәм міне халық шуны сұрағаш бізге шул өлкәдә әлбәттә ені шушы юнәліште білден түбенлікні де қолланып ішлерге туры келді. Çünkü yaşarga керек, бит, ақша эшләргә керек, гаиләне алып барырга керек, алта гайда юк әле. Тормыш алып барырга керек, фатир өчен түләргә керек, монысы өчен түләргә керек, моналарга керек. Кеше әйтер инде, менә син теге ятсыз анекдотлар, теге билдән түбән нәрсә сөйләп йөрүче әбри булып дип әйтәләр. Яшермин булгандыр. Булгандыр андый вакытлар, ул өлкәгә дә кергән вакытлар булгандыр. Әйткәнем шул вакытта аны тамашачы үзе таләп итте. Ник патсан кая? Кем? Патсан. Әтігі қара спортивка киіп, қолына оқылау тұтып үрген малай ма? Әйе. Кетті ол. Қоя кетті. Травматологқа кетті. Нешік травматологқа кетті? Нек мұнда оқылауын көтеріп, мені кіртмеше тұрған бұла. Кірттім мен анын оқылауын, шыны шығарға кетті. Жидді номерлар білән шығушыларға Аллағына құл шабалары, жиын тәкмәзә шығып сөйлесең, алқыштылары. Тамашашы өзі шыны сұрады, һәм шул оңайдан енді... Бүгін шылай ма міне? Жоқ, Аллаға шүкір. Өзгерді ме қараш? Бүгін керісінше, бүгін алышынып барамысың, білмейм. Бүгін керісінше... Юғары мәдениет керек еме қазір? Керек. Юғары мәдениетні керек қайтарырға керек. Зәуақлы эстраданы қайтарырға керек. Һәм Аллаға шүкір, қазіргі заман тамашашысы шиғырларға да бик иқтибар бере, юморына да. Билден түбән Аллаға шүкір қазіріне түшкән yok, кірген yok. Мен сұрау болыр енді бәлкі, үкінәсің ме андай вақытлар? Үкінмейм. Һәр бір кіші белгілі бір этапны үтә тәжірибе топлай. Менә бұл біздің башлангыч чорда кеше ялгышырга сәләтле, шулай бит, кеше хаталар җибәрергә сәләтле. Бу безнең кичкенә генә хатабыз, ялгышыбыз булгандыр. Тәҗрибә туплау өчен. Теге билдән түбәнлеккә төшеп, аны сөйләп, кеше ха-ха көлде, аннан соң сине сүкте. Булай ярамый икән. Инде үзгәреп карыйк. Һәм елдан ел әлегә бер өстәле, инде тәҗрибә туплана. Ялгышмаган кеше, хата җибәрмәгән кеше тәҗрибә туплый алмый. Бына без инде әкренләп ялгышлар аша, хаталар аша тәҗрибә җыеп килдек. Бәлки әйткәнемчә, менә мине теге җилбәзәк, надан, алай дип әйтүчеләр дә булды.
мәгънәсез артист диючеләр буладыр, бардыр, әйтсеннәр теге бер сүзем юк, һәрбер кешенең теге мөнәсәбәте үзенә күрә, берсенә дә ачыламыйм, берсенә дә үпкәләмим, тик мин булмышым белән, ичке дөньям белән мин бөтенләй икенчерәк кеше. Һәм инде әлеге ичке дөньяны менә хәзер елдан әкренләп тамашачыга җиткерү өстендә эш алып барабыз инде. Бара торгач, аннан соң бөтен рәвешләр килеп чыкты, әйме? Менә ул Төркемне оештыру идеясе каян килде? Улакта Барс медиа компаниясендә видеопроектлар буенча бик каты янып йөрделәр һәм продюсер килде дә әйдәгез әле юмор берәр видео проект ясыйк әле, кастинг оештырыйк, әйдәгез җыйк актерлар, ниләр. Менә бит 6 кадров бар, анда Стоянов белән Олейников, Даёш молодежь, Городок, шушындый ишә бер бездә ясыйк әле диде. Без инде кастингтан юмористларны сайлап алып, Айдар Галиәскәров, Раушан Сиддиков, тегеләр төркем Илһамия белән Валентина, Хаҗия, менә бөтенебез бергә туплашып, язып, язмаган очракта билгеле бер мәзәкләрне татарчага әйләндереп, шушы видео проектны төшердек башта. Әле безнең рәвешләр буларак группа төркем җыелмаган иде. Бу бары тик безнең видео проектның DVD дискының исеме рәвешләр иде. Бер проект төшердек бер елны, икенче Мәтәш авылы хәлләрен төшердек. Амулян мәйтәм карамыйтам, күпме номерлар бар безнең. Әле сәхнәгә дә номерлар эшләйдек. Күпме номерлар бар, номерлар җыелды. Әйдәгез мәйтәм концерт белән чыгып карыйк әле. Яшыйк та мәйтәм. Исем нинди? Мәйтәм менә рәвешләр бит. Рәвешләр кызык кешеләр. Кара рәвешен дип әйтә, без бит инде кызык кешегә. Мәйтәм менә рәвешләр. Аңларлармы соң? Үзара сөйләшәбез, аңларлармы соң? Барыр микән? Мәйтәм бармаса бармас мәйтәм. Ничек бара шулай китеп барайын. Әкренләп шушы булган топланган номерларны җыеп, программа төзеп чыгып киттек. Әле безнең вакытта беренче концертларда алып баручы Алмаз Тагиров иде. Китап радиосының җитәкчесе, баш мөхәррире. Ул да безнең белән гастрольдә йөрде дә, балалар, мин бүтән була җыри алмам инде сезнең белән диде. Шуннан соң туктады, аннан соң үзебез киттек бардык инде. Эшләдек, хайран эшләдек. Концертларга йөрү дигәндән менә аяк чалучылар да булган икән. Мәсәлән, сезнең алданында концерт куеп китүчеләр махсус Булды. Нишләп шулай? Кемнәр ул? Кемнәр икәнлеген хәзер хәтерләмим дә инде. Мин төгәл генә истә калдырмыйм. Истә түгел бу әйберләр. Тик менә концерт куярга киләсең, мәсәлән, билгеле бер ноктага. Балакайларым, сезнең алда 2 атна бер кешене алмыйбыз, сезнең алдан соң 2 атна бер кешене алмыйбыз дип яки бер атна анда әйбит, всё, сезнең датагыз менә шушы. Концерт көнне киләсең, синең алдан бер атна или 2-3 көн алда нидер бер артистның концерты. Бәлки бу мәдәният йортларында эшләүчеләрнең билгеле бер хилафлыгыдыр инде, бәлки төрткәннәрдер. Мин анысы билгесез, мин фаразлыйм гына, мин хәзер менә бу артист төрткән дә, акча төрткән дә, безнең ала куйганнар дип әйтмим. Мин бары тик фаразлыйм гына. Дөрес, бу сүзләрне дөрес аңларга кирәк. Булды, безнең турында начар, янәсе безнең концертларга бардык, менә алар мәгънәсез әйберләр күрсәтәләр дип безне инде махсус газеталарга язып чыгучылар да булды. Аларны да беләбез хәзер инде. Исемнәрен әйтмим кирәк түгел. Махсус заказ белән эшләнгән шушы мәкаләләр язучылар да булды. Бу көнләшүме, нәрсә бу? Конкурентларны Белмим, явызлыктырмы, көнләшүдерме? Бәлки теге бишебезнең арасында берәрсен яратмаган, теге берәребезне яратмаган кешенең үч алуымы? Мин аны аңлап бетә алмыйм. Мин гомумән кешенең теге кайбер билгеле бер гамәлләрен нинди максат белән эшләгәнлеген дә аңлый алмыйм. Кешеләр соңгы елларда, менә бу соңгы 20-30 елда кеше явызланганнан явызлана гына бара. Кеше мәкерле. Бүген дә шулай. Бүген тагы да көчлерәк әле ул. Менә бу соңгы вазгыятьләр белән кеше тагы да явызланды. Бер-береңә игътибар итү дигән әйбер. Менә син ничәнче елга? 98. 98. Менә мин 84. 84нче елга, 90нчы елларны мин аермачык хәтерлим. Бу 91нче елда мин 1нче сыйныфка укырга кердем. Инде хәтердә калганнардан сөйлим. 90нчы елларда атнаның теләсә кайсы бер көнендә урамда күрешеп, бүген сезгә кунакка киләбез. Ойды. Менә кич белән хайваннарны карагач,
сағат кешкі 8-ші яртылар 8-дә тирәсендә сиңа кунаклар килеп керә, туганнар. Ашлар, анда теге айрым салатлар, ниләр ясау дигән, менә бүген кичкә нәрсә пешергән шул. Менә анда ашау дигән әйберләр. Утырып чәй эчәләр, әтиәниләр, сөйләшәләр, аралашалар, залга чыгалар, әтиләр тартып чыгаралар фотоальбомнарны. Фотоальбомнарны ачып, менә хатирәләрне яңартып, сөйләшеп, искә төшереп, нәрсә әйтеп утыралар. Күрше авылдан туганнар киләләр. Көтмәгәндә. Менә көтмә, ул вакытта бит сотовый телефоннар юк, әле мондый гадәти стационар телефоннарда бөтен өйдә дә юк. Ул авылда бер 2-3 кеше дә булгандыр ул вакытта 90-нчы еллар башында. Киләләр. Кунакчылык дигән әйбер. Килдегез менә, әйдә, кирегез. Шуга шейләр әзерләп, әзерләр ясалар, сөйләшү, аралашу бер 2-3 сәгать, 4 сәгать тирәсе аралашып, тарихларны искә төшереп, хәтерлисеңме менә шундый елда, шунда әйткән, ул апай әле менә тегендә тора хәзер, ул һәмендә яши, аның балалары менә монда кайттылар. Безне шулай итеп куып җибәргән, әйткән, әтиләр белән һәр вакыт шундый кызыклы тарихлар искә төшерәләр, кызыклы вакыйгаларын, бала чакларын, яшьлек хатирәләрен искә төшереп утыралар иде. Хәзер кунакка йөри юк. Беләсезме? Хәзер кунакка туганлык дигән әйбердә. Хәзер туганлык дигән әйбердә бетте. Хәзер туганны күрә алмый. Минем бик яратып әйтә торган, күптән әйтәм мин бу сүзләрне. Минем яраткан әйткән сүзләрем бар. Туганнар ярдәм итәргә теләмәгәндә, ярдәм итә алмаганда түгел, ярдәм итәргә теләмәгәндә дуслар ярдәмгә килә. Хәзер бөтен дөньяның тоткысы ул дусларда. Тик аларның да саны елдан-ел кими бара. Дус дигәннәрең синең ничә ел буе синең белән дуслашып, аралашып йөргән кешеләр билгеле бер көндә киләләр дә артыңа китерәләр дә тибәләр. Ондайлар да бар. Яшь өстәлә барган сайын мен аны бу сүзләрне әйткәннәр иде инде. Өлкәннәр, абзыйлар, акыллырак тормышны күргән абзыйлар. Биршылма, әле исәбе дусларының саны кимәячәк әле дип. Менә син бер интервьюда әйткән булгансың, кешеләргә ышанмыйм дип. Юк. Менә моның өчен бит пешеп карарга кирәк. Мин бик күп тапкыр менә шушы пешкәнлектән сөйләмим. Бу минем шәхси әйберләрем, мин аны таратмыйм, кемнедер кимсетәсем дә, кемнедер гаеплисем дә килми. Ләкин бүгенге көндә дуслар саны кимәде. Кими. Елдан-ел кими бара. Әнә шул ук башта бергә концертларда йөргән Данир, Рифат Зариповлар белән аралашып торасыз. Әлбәттә, алар белән язышып. Аларны дус дип атап буламы? Яисә ул коллегалармы? Дуста коллегалар да, хезмәттәшләр дә, дуслар да. Чөнки билгеле бер вакытта берәрсен шалтыратасың. Абый, без инде менә какра өчебез, Рифат, Данир, мин өчебез бер-беребезгә шалтыратканда, абый дип сөйләшәбез. Ничектер киреп калганбыз. Абый, синдә бай бер бармы? Менә абый монда нитерешкән нәрсә эшләргә кирәк. Абый, менә белмисезме моның номерын? Менә шулай дип WhatsApp-тан язышканнан әйткәндә дә киңәшләр белән менә монда барсаң булайрак, бу җиргә барсаң, бу ноктага концертларга барсаң, менә мондарак кирип чыксаң була. Монда бу исемлектә Рамил күренми, Шарапов. Сезне юк, безнең менә бу чагыштырып та карыйлар инде. Чагыштыру дөрес түгелдер. Шараповның, Рамилнең аның үзенең атмосферасы. Рамил ул аерым бер типаж. Албәттә, Шарапҗан, ул шуны ничек дип әйтә, вульгар авыл абзыя. Аны озак сорап тормый, китереп берне сүз белән сыларга да мөмкин ул бит. Аптырап тормый торган шундай төрттерүле телле абзый. Безнең эшебезнең менә Данир, Рифат минем арада элемтә менә шушы кыек шәүләдән калган инде. Чөнки без берничә ел буе йөрдек, аралашып, нитеп, бер урында укыдык, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында. Данир бездән бер курс югарырак укыды, без Рифат белән төркемдәшләр, группадашлар. Рамил ул театр училищесында, ул әле безнең стезиягә дип әйтгәндә, безнең стихиягә бераз гына соңрак килеп керде. Рамил белән дә субханалла менә дигән мөнәсәбәтләр һәр вакыт шалтыратышып, ул миңа шалтырата, каралла. Менә бу кирәк иде. Каян алып була икән дип Шарапҗанны кушып җибәрделәр теге телефонның артында. Мин инде үземнең, белмим әйтәм, Рамил, Шарапҗан мәйдан, каян берәр җирдән алып булалар инде дип шулай бер-беребез белән. Шушы без ешрак, хәтта беләсезме? Ничек хәлләр, брат, кайларда нәрсә эшләп йөрисең? Кара, менә мондый сорау бар.
андай гади кешене инде шалтырап, бер-беребезгә образлар белән шалтыратабыз без ха. Кара әле, ул электр балада. Да! Шәрәфләрне кошып җибәрә мәсәлән. Менә шундый кызык әйбер бар. Һәм ул рәхәт. Димәк, бер дулкында йөзгәнеңне аңлыйсың кеше белән, әйме? Кеше синең беренче тавышыңнан ук электр балада икитеп бара. Айрат Ильясов белән шалтыратканда, мәсәлән, безнең шулай ук үзебезнең ни бар иде. Да! Bir 2 minut tirəsi da deyib qına oturarız biz birər minut tirəsi vardır yine. Ondan sonra da deyib oturarız ayırız. Нәрсә булды сора. Кискен генә сорап китеп бар. Менә ул кызык әйбер. Һәм менә ул канатландыра. Менә шушы соңгы елларда тормышта таянычны күбрәк шушы дуслардан аласың. Юк туганнарым да юк түгел, әйбәт менә дигән субханалла туганнарым бар, хөрмәт иттеләр, һәр вакыт аралашып, дуслашып, безнең төркемебез дә бар, анда язышып, бер-беребезне туган көннәр белән котлап, ниләр бар. Бар инде әлбәттә бераз гына читләшкән туганнарда. Беләсезме, менә бу дусларның саны кимүенә, гомумән билгеле бер проблемаларың тормышыңда, кыенлыкларның барлыкка килүендә кемнедер гаепләргә ярамый. Мин менә шуны сыналый башлаган соңарда. Бөтенесенә кеше үзе гаепле. Авырлыкмы ул? Авырумы ул? Сине алдаганнармы? Сиңа хыянат иткәннәрме? Сине кимсеткәннәрме? Бөтенесенә син үзең гаепле. Димәк, кайдадыр син нәрсәнедер электр бетермәгәнсең. Димәк, ышангансың, артыгын ышангансың әлеге дуска. Дус дип, теге сукырлык белән әйме? Үзең ышангансың бит. Нигә сакчыл карамадың кешегә? Ул синең дөньяга кергәндә, синең хөрмәтеңне яулап алганда, һәм ки билгеле бер вакытта на тебе гафу ит, без хәзер шундыйрак нәрсә. Бөтенесенә кеше үзе гаепле. Димәк, кайдадыр, кайчандыр ул нәрсәнедер күреп бетермәгән. Әйтәләр бит дуска бөтенләй бер нәрсәләргә ярамый, бер мизгелдә ул дошманга әйләнергә мөмкин. Шулмы инде бу? Бәйе. Ләкин бит Тик барбер менә шушы иптәшләр, дуслар арасында бер-ике кеше була. Иң якын сердәше. Аларга инде ышаныч елдан ел булган мөнәсәбәтләрдән, сиңа карата булган игътибардан, ихтирамнан килә, мәсәлән, төнге 3тә кайбер кыенлыклар килеп чыга, мәсәлән, электең юл хәрәкәтенә бәрелдең. Алла сакласын, тәвәккәл кылышым. Юл хәрәкәтенә электең. Иң якыннарның берсенә дип шалтыратасың. Ой, мин нидә бит, мин үземнән чыгып әйтәм мин сиңа бу хәлне. Хәзер бу үземнең кичергәннәремнән чыгып әйтәм. Ой, мин нидә Иракта килеп җитә алырмын микән соң дип ярар мәктәп аңлашылды. Икенчесенә шалтыраттым. 20 минут дигәндә шул ук аралык иде. Шул ук ераклык иде. 20 ярты сәгать эчендәдер инде, ялгышмасам, килеп җитте. Әйдә нәрсә эшлибез, кайдан итәбез дип әйме? Бу син юл хәрәкәтенә. Бу хәрәкәт, мин 2019 елны каршылаганда авылга кайтып бара идек Балмаскаратка. Монда турда бер җирдә сөйләгәнем юк, бу әле, между прочим, эксклюзивный бер. Мин машина белән баганага килеп бәрелдем. Мине бурылышта обочина эләктереп алды. Җил машина бару уңаенда иде. Епшек кар явып, ул шундук бозга әйләнеп, эләктереп алып, шлагбаумның 80нче елларда куелган швеллерына килеп кирип, минем бөтен тегем саклык мендәрләре атып, хайран. Зур чыгымнар таләп иткән ел булды ул, һәм пандемия. Пандемия башланды, акча кирми, машинага, ремонтка китә. Менә мин аны үзенә күрә сынау. Машинада үзең идеңме? Хатын белән ик, тормыш иптәшем белән ик. Ул ничек? Аллага шөкер, үзебезгә бер нәрсә дә булмады. Машина хайран каты җәрәхәтләнде үзе. Төзәттек, ниттек, все нормально, анысы тәртиптә. Менә шул вакытта шуннан чыгып әйтәм инде, менә кирәк кеше, сине дус дип тапкан кеше, ул килеп җитте. Ярдәм итәргә, булышырга. Синең хәйлисең килә күк. Юк. Мин күз алдына китерәм шул вакытта. Шул шаукымда, шул ниде. Һәрбер кеше һәр кылган гамәле аның кичергән авырлык, кыенлыклары өчен үзе гаепле. Чит кешене, сине алдаган кешене гаепләргә ярамый. Ул үзенең морадына ирешкән.
Ол өзінікін ішлеген. Сен ышанған саңа. Ышанмасқа еді. Өзің айыплы. Паразист боларақ сөйлешіп аласы келе. Бүгінгі күнде менә синең Инстаграмны қарап барған кішілер күрә инде. Күбрәк анда хәзер мультфильмнар тавышландыру, куела китапта шигырьләр укып китү, ләкин концерттагы мизгелләр кимегән анда. Концертлар саны кимедеме? Яса куймыйсың аны? Концертларны куйган юк әлегә. Мин яңа программаны әзерлим. Менә безнең беренчедән смешариклар тавышландыру бара. Горит, яна, тизрәк бетерергә кирәк. Декабрьдә инде бөтен серияләр YouTube'ка чыгарга тиеш. Договор килешмә буенча. Син кемне тавышландырасың аны? Мин анда 5 образды тавышландырам. Карыч, карга, ул фәлсәфи, акыллы, күпне күргән образ буларак инде. Пин, ул технолог, ул эртә ябыштыра, сүтә ватару, тегесен эшли, монысын эшли. Куяш, җилбәзәк, җиңел акыллы, бала образында, килде китте сүзләр сөйләп, тәкмәзә башкарып йөри, кирпе, акыллы, тәүфиклы, итәгатьле, тәрбияле, шулай ук бала образында ул, һәм берсе бәрәш. Бәрәш инде хисле. Шигырьләр язучы. Аның шигырьләре тозсыз, мәгънәсез, теге рифмасы юк аның әйбет, тик ул яза. Тик ул яза, шигырьләрендә рифма булмаса да, Кырыш тавышы белән бераз әйтә аласыңмы? Нәрсе сөйләп була. Кайсан кирәк, нәрсә кирәк? Менә сиңа бу стакан су. Ничек тыела? Тәмлеме? Бик тәмле. Шәп. Ни өчен менә бу мультфильмнарга димәк бит ихтияҗ бар балалар ягыннан? Ихтияҗ бардырмы юктыр манысы миңа билгесез, тик без нәкъ менә татар балалары татар мультфильмнарын карап үссеннәр. Татар теленә җәлеп итүне популяр алымнар аша. Смешариклар ул популяр мультфильм. Рейтинг буенча югары урында тора торган мультфильм һәм алар аның рус вариантын күргәннәре бар. Рәхәтләнеп карыйлар. Татар варианты димәк аларны шулай ук үзенең төсләре белән, персонажлары белән җәлеп итә ала. Бу үзенә күрә теге яһудларның бер алымы дисәк тә була инде әйбин. Тик бу алым кирәкле алым. Моны теге гаип итәргә кирәк түгел. Үзегезнекен тудыра алмыйсызмы, үзегезнекен булдыра алмыйсызмы диючеләргә хәзер җавап итеп әйтәм. Популяр алым белән соңгы еллардагы телебез тирәсендә булган вазгыятьне исәпкә алсак, бу популяр алымны куллану дөресрәк тә. Телнең менә бу тавышландыру вакытында бик күп үзем шәхсән ишетмәгән һәм беренче тапкыр ишеткән татар сүзләрен килеп чыга. Истә калдырдым, ишеттем. Карам әйтәм, мондый сүз дә бар икән безнең. Аның элек мәгънәсен белми идем. Һәм сөйләм буенча, ул басымнар буенча нәрсә генә эшләп бетмәдек инде без. Ул мәс белән, иҗекләр белән ничә айлар шиләндек. Басымның кайда дөрес төшәсен төшмәйде. Ул орфоэпия кагыйдәләрен өйрәнә. Сәхнә теле мөгаллимнәренә мөрәҗәгать итеп, галимнәр белән аралашып, фикерләшеп, бер китапта басым бер төсле язылган, икенче китапта басым икенче төсле язылган. Алтын урталыкны табыргамы, юкмы? Менә бик катлаулы эш. Һәм тәрҗемә эше, ул иң катлаулысы. Менә шушы бөтен хезмәтне җыеп, бер мультфильмда туплап, безнең хезмәт бушка китмәсен иде дип, татар балалары булсын рус мультфильмнары аша, чит ил мультфильмнары аша, тик татар телендә яңгыраган, профессиональ дәрәҗәдә дубляж ясалган, тавышландыру эшләнгән мультфильмнарны карап, телебезне югалтмасын, аны өйрәнсен. Һәм булнан буынга тапшырсын дигән ният белән эшлибез бу эшне. Аның акчасы да әлләрсә күп түгел. Түрәләр инде күп түгел. Монда эш акча эшендә түгел, монда эш булсын дип эшләү. Теге телевизор экраннарында менә татар телен саклар өчен менә булай эшләргә кирәк, менә тегеләй әйтергә кирәк. Менә монда булай әйтик, менә тегеләй әйтеп тик утырмый алар, аксыз студиясе тота да эшли.
Мен шунысы белән ошый шуңа күрә мен анда рәхәтләнеп барам. Демәк, бүген нәрсәдер эшлибез. Демәк, ул әйбер чыгачак. Ул чыгачак. Телевидение чыкмасын, YouTube'та булсын, тик ул чыгачак. Мен аны чыгасын беләм. Һәм Мен YouTube'та үземнең чыкса балаларыма, яхшырак та. һәм мен үземнең балаларыма менә кирип карагыз дип, аны кабызып бирә алам. YouTube'та чыкса яхшырак та бит әле. YouTube'та хәзер YouTube телевидениегә караганда күпкә популяррак, күпкә Әлбәттә. әйбәтрәк. Җаның теләгән вакытта керәсең, төнләме, иртәме, Кабызасың, кичме? карыйсың. Телевидениедә хәзер күбесенчә пропаганда. Минем телевизор карамаганыма якынча бер 10 еллап бардыр да инде. Шул тирәләр бардыр. Мен карасам да кай вакыт авылга кайтсам, арып талып эшләгәннән соң, мунчалар кергәннән соң кабызып куям Discovery-ны, я National Geographic, я Animal Planets. Менә шушы 3 каналның Шул мин карый торган каналлар как раз. Шул 3 каналның берсен карап утырам мин. Анда пропаганда юк. Анда пропаганда юк. Анда хайваннар. Анда экспериментлар, Табигать. анда сынаулар. Абый кайтса инде җыначыларын чыгарып Рыбалов карый инде. Абыйның яраткан каналы Рыбалов. Мен шунда карап утырам. Балык тотканнар. Үзем дә балыкчыга керенеп әйләнә башладым. Тик быел юньләп балыкка барып булмады. Пародист дидек бит инде менә име. Кемнәргә пародия ясарга яратасың? Бар инде шундый кешеләр, образлар. Салават абыйдыр инде. Мен иң җиңел, иң җайлы чыккан әйбер шул. Җайлы дип тә әле ничә еллар буе әкренәп теге нарабатывать итеп эшләнгән инде. Минем күбрәк менә Данир Барат белән аермалы буларак, Данир Баратның күбрәк сөйләмдә пародиясе. Ул теге артистларның, шәхесләрнең сөйләү манерасын җиткерә. Минем күбрәк вокалда. Мин нәрсәгәдер сөйләү манераларын эшләп карадым, кыеннанрак барып чыга ул, тик авырданрак чыга. Күбрәк җырлау манерасы җиңелрәк бирелә миңа. Dallarına kaçtı sandıgaş Minane üzülüm beni Mında benim zor problemi Oynargan netemremini Шуңа күрә мин күбрәк җырлау ниендә инде. Тавышларын чыгарып карыйм. Чыгарырга тырышам инде. Анысына да кайбер артистларга яртышар ел вакыт уза. Кайберсе бик җиңел генә килә дә чыга. Ни дип булмый. Кемгә мәсәлән бик нык ясарга теләсәң дә ясап булмый. Менә Рөстәм Нургалиевич бик авыр. Инде күпме интегә мине шуңа һаман нит алмыйм әле. Бу тавыш ягыннан авырмы? Тавыш ягыннан чыгарырга авыр. Җыр ягыннан иң авыры хатын-кызлар инде әлбәттә. Тик алар арасыннан да әле теге булырга мөмкин. Мәсәлән, үзенчәлекле тавышлы артистларыбызга җайлырак, мәсәлән, Резда Пашарафиеваныкы, аныкы әле өйрәнеп киләм, җайлы чыгарга. Җайлырак инде эшләргә. Тик барыбер үзенең билге бер вокал техникасын, вокал алымнарын кулланырга кирәк инде. Теге диафрагманы итеп тотып торып, өзелмәскә, нитмәскә. Булай Фирдүс авыр минем өчен. Белмим, бер җыры чыганың менә. Гөмөртө дигән менә шундый теге кичкенә нюанслар ишетелеп бара да. Аннан соң икенче фразасына күчәсең, бөтенләй икенче кеше тавыш инде менә. Юк инде менә. Ул теге кычкырып җибәрә итләр, анысы инде аның теге гадәти әйбер. Әйткәнемчә артистына карап. Менә Рәсим Низамовка, Рәсим абыйга ясыйсым килә иде. Бер ара өйрәнә башлаган идем. Аннан соң авырайды. Мәйтәм, юк, булай түгел бит, яздырам да, түгел җырлап карыйм да, яздырам, аннан соң тыңлап карыйм. Битәм, юк, Рәсим абыйга бөтенләй охшамаган. Охшашлык бөтенләй юк. Закир абый белән, Закир абый Шахман белән инде бу темага бик күп сөйләштек. Закир абый әйтәм, мин сиңа пародиясы килә. Ясады. Ясалайды. Закир абый шундый ачык шул, аны шундый ясалайды. Мен халаган алмаячак. Ясарым мен, чыгарырым. Тик шурук чыгарган, без 100% тамашачының 50% шундук фикер тудырачак. Закирны мыскыл итте. Алай ярамый, бу мәгънәсезлек, бу әдәпсезлек дишек. Шуңа күрә менә Закир абый үзе бик тели. Иде ясалы. Әйтер, мин иштәсе килә. Кайсы җырны итәсең? Әйтәм, безнең мәйтәм яшьлек җыры ни инде? Кайда син гармун?
Мына аны эшләп карыйсы килә, әзерлек шагылнары да чыга. Тик менә билгеле бер нюанслар бар безнең. Тамашачы. Һәм менә бу бәлкиме дөрес тә түгелдер инде ул. Тамашачы ни әйтер, кеше ни әйтер дигән әйбер менә безнең халыкка кирип калган бит ул, татар халкында. Бар бездә, я. Кеше нәрсә әйтер икән? Төкер кешесенә дип тә куясың кайбагы, тиме? Эшлә үзеңчә дип. Тик аннан соң шушы кешеләр сине топтап, изеп юккара чыгарырга мөмкиннәр. Син яңалык кертәм дип тырышып, яңалык кертәм дип көчеңне түгеп, бөтен җаныңны шунда сарыф итеп эшләрсең. Икенче көнне үк сине шу бурына чыгарып атачаклар. Һәм кабаттан инде синең хаклы икәнлегеңне, синең дөрес юлда барганлыгыңны аңлату күпкә кыенрак булачак. Аны аңлаячаклар бер 10-15 елдан соң. Кара бу дөрес булган икән. Дөрес туган икән дип кенәме? Соң була. Әйтеп киттең, менә Закир абый белән пародия турында сөйләшеп карадым дип. Гомумән син пародия ясыйсы кешеләрең белән гел шулай сөйләшәсеңме? Алдан кисәтәсеңме аларны? Әйтсә юкмы? Җырлар сораганда әйтәм, мин оригинал аранжировкаларын сорыйм инде алардан. Шалтыратам да менә шулай. Шушы җырыгызга пародия ясарга не бар иде, әйбер бар иде, теләк бар иде. Шуның оригинал минусовкасын җибәрә алмассым икән. Йөр, хәзер җибәрәм. Каршы килгәннәр юк. Каяндыр күреп, аннан соң белсәләр, үпкәләмиләр? Юк. Менә чынлап әйтәм, берсенең дә үпкәләп, ниндидер моңзарларын җиткереп, миңа пародия кирәк түгел дип әйткән кешене күргәнем юк. Хәтта үзләре килеп кай вакыт әйтәләр, Вилявый Усманов Башкортстанда булдыр. Бер солянка, яңа ел солянкасында гримеркада сөйләшеп утырабыз. Вилявый килде. Син кайчан миңа пародия ясыйсың? Мине дә бар иде, Вилявый андый теләк. Мин сездән сорарга курыкканым. Сез үзегезгә пародия ясаганны яратмыйсыз дип уйлыйдым. Юк, давай ни җырлар кирәк дип. Үзе җибәреп, кайткач WhatsApp-та язып миңа. Менә мондый версиясе бар дип. Шулай итеп килеп әйтәләр. Зарланганнары төтөсеп каралды, Аллага шөкер, әлегә юк. Мин артистларны пародияләгәндә аларны кимсетмәскә тырышам. Аларны ничектер икенче амплуада тик нидер мыскылламыйча мимимишный дип әйтәбез инде заманча термин. Мимимишный ракшын диге карачы кунчык булай да булай икән. Шундыйрак стильдә эшләргә тырышам мин. Аларның үзләре дә рәхәт. Теге карап утырганда, мин шундый була алам, мин гәле дип карап утырган инде. Кимсетеп күрсәтү ул әлбәттә бер җирдә дә кабул ителә торган әйбер түгел. Үзеңә пародия ясаганнар юкмы? Мин пародия ясарга минем аерылып тора торган бер нәрсәм юк бит. Башкалардан. Шул ук сөйләм, шул ук тавыштыр инде ул. Демәк, юк. Безнең радиода бар иде, Байбулат менә армиядан кайтты. Ул миңа кай вакыт радиога килгәч, минем хәрәкәтләрне күрсәтеп, килеп крайне шулай кызыгы бар иде, кызыгышы. Мин шойырым что ли? Еди, мин читтән митем җиклай күрә икән. Үзем тикәп, сәйрим икән. Менә һәм миңа пародия ясый аласыңмы? Без менә һәм байтак бер сәгать бер-беребезне өйрәнергә кирәк, карап утырырга кирәк. Әлбәттә, карап утырырга, өйрәнергә, берничә тапкыр күрешергә аның өчен. Урындыкта утырган килеш кенә түгел, хәрәкәтләрдән чыгып, куллар хәрәкәте, аяклар хәрәкәте, баш, гәүдәнең хәрәкәт иткәндәге торышы, караш, алар бөтенесе әкренләп үзгәрә. Менә безнең иң беренче сәхнә осталыгы дәресен искә төшердем. Менә әлегә Шәмсия абый Закиров безнең Мунча ташында ничә еллар буе эшләгән Татарстанның халык артисты Шәмсия абый безнең ул актерлык осталыгыннан өйрәтте. Һәм иң беренче дәрестә ул безгә бирем биреп җибәрде. Менә бүген кайтыгыз. Һәм кайтканда сезгә бирем. Трамвайда кайтасызмы сез? Таксида кайтасызмы сез? Җәяү кайтасызмы сез? Кешеләрне карап барыгыз. Кешеләр нишли? Менә ничек тота ул үзен? Автобуста нишләп утыра ул? Бер генә кешенең түгел, бөтенесендә күзәтегез, анализ ясагыз. Нишләрләр? Аннан соң икенче дәрестә килеп сөйләрсез. Кайсы кешеләрне күзәтергә, нинди кешеләрне күзәтергә, нишләгәннәрен күзәтергә. Бер сүз дә әйтмәде. Кешеләрне күзәтегез, икенче дәрестә сөйләрсез. Һәм бу бик менә бу пародия әзерләгәндә файда китерә торган, ярдәм итә торган алым, кешене карыйсың.
Кішіні күзетесің, кішінің харакатларынан ана қабатлап қарайсың. Аха, бұл нешек ішлей? Нешек кілі, нешек елмая, нешегірек қалларың сенің. Тауышын шығарып қарайсың, тауышы шақмайға өзгертіп қарайсың. Мұнда қай кетіп барасың, мені та. Ең бірінші тауыш үзілі барайын, мен әмден үстен асқан өзінің белгілі бір неңінен. Шошы, барыныңнан өзіңінен қысып қарайсың, барыныңнан қысқан келеш, мұна жылай сөйлеп бұла, қысмыша мұна бұлай сөйлеп бұла. Әр бір резонатрлар, алар бітінесі үшке жегілі, қай бір кішілеріне шығарған вақытта тауыш ерлар шының қадар қаты күшені 5 минут сөйлегеннен соң енді мынамда ангина уақытында ауырта башлайды, аңқау. Мына шо ауырта башлайды. Міне, сен юмор пародистасы болғаш, гіл тұрмышта да күліп, елмайып үйредер кібік тыйларға мүмкенді кішіге. Ләкин тұрмыш болғаш, алай болды. Шылай деп ойлайлар ма? Тұрмышта бешін қалай түгіл? Мен тұрмышта жидді кіші. Бар ене менің түрлі уақытым. Мен үйде, мәселен, болғалай, әгерде күйсіздене башлы екен бағалар лебет, малай, мәселен, дәріс әзірлем, жүрісі кемін, отыра екен, күн білеріні қабызамын, предохранителін салдырып алам да, тәгененің яуызлықтың предохранителсіз кетіп барамын. Үйдерім етім тез бол, күшқырып та атам мен аға. Көтені де түшірген мүмкін біріне чапылдатып әйбетлеп. Хам тәрбие ишарасы боларақ, гуманны түгілдір. Тек мен бұл алымны өзімнен шығып айтам, өзімнің балашақтан шығып айтам. Әти кіші баланы тәрбиелегенде, бейректі малай кішіні тәрбиелегенде, қызларға кеңеш етмейм, тек малай кішіні тәрбиелегенде, кішкене уақытында сөз тыңламаса, бірер хата жеткірсе, бір тапқыр болса да қайышын түшіріп аларға тиіш. Бір тапқыр. Қайышының нәрсе екенлігін білсін үшін. Мен қазір қайышын шығарайым ма деп күн айтам. Мақым барып отырада мақым ішлей. Кеңа бір тапқыр қайышын түшкені бір олардың нәрсе екенлігін біле. Олай ол ғұмірлік яра, тек ол тәрбиеуі ярасы, тәрбиеуі шара. Бізден әті яршы айтты, әті бір тапқыр соқты меға кішкені уақытта. Жарды, дұрысың айткенде, бір тәгінаты күні, жарды әйбәтлеп, бір хата үшін, бала шақта. Тек біз шушы қайыш шауқымында, қайыш деген сөзін ешітуге, шалт бітіне бірін іштейді қойық. Міне қырыслығымда ұяны бала, әйткенімше, қай вақыт психушкадан қашқан кіші шекелет, ұрлы-қырлы тейлеріп секеріп берейм. Балаларын шарқылдап көлер андай бет. Қай вақыт, «Моя прелесть!» деп қайтып кірем мен голым кібік «Властелин колецтағы». Қай вақыт просто қайтам да енді бәрәр шекілі сияшы башлайым. «Улам, қалдарың нешек, нешлер бітіресің» деп смешариклардағы. Әйткенімше, «Ха-ха-ха!» деп күліп қойған вақытлар бола. Түрлі шағымда, түрлі уақытта, түрлі образдан еді. Бұлай тұрмышта мен жидді кіші, мен өзімні ақыллы кішіге санамын. Тек мен надан да түгіл. Мен көбай бір білән қызық санам, мен үйренем, оқим, күн сайын диярлік, мен ненедір бір яңалық өзләштіріп барам. Менде ғылым психологияның бүтін характерлары да бар. Мен флегматик та, мен холерик та, мен меланхолик та, мен сангвиник та, менде бүтін үсі де жиылған. Керек өке, драма қарайым екен, мен үкіріп елайым. Әлігі драмаға спектакль бұламау, фильм бұламау, әлігі драмаға кіріп кетіп, нәрсеге шайды ойланып, өзімді түшінкілікке беріліп, меланхоликке еленіп, сентименталліктен әлі қая кіріп кетем. Екінші күнді бүтіне қызу, давай, мұны шара керек, үйде мұна барабыз, холерик, қар уақыттары харекатты нәрседер үшіп, ортығынан қызу. Қай уақытта сангвиник, барабаны, мұна бар бір енді меған, несі, әйттің не сен меға жүзіне yok mu? Бүгін менде комба. Бүгін қоя кірсем шунды мен. Үшірағына қарап, ситуациясына қарап. Менде бүтін дүрт образда яшай, ол меға бірінде қиынлықларда кетірмей. Үшірағына қарап, халетіне қарап, мен өзгәрушен кіші. Міне отырып өксіп ел жалам дейді ме? Соңғы тапқыр қашын еладым? Соңғы тапқыр міне әлі бұл күндердегіне Кәрим Тинчурин театрына ғайлем білән тұрмыш ептәшім, һәм ғайла достарыбыз білән барып қайттық, спектакльге шақырды бізні Ирек Хафизов, смешарикларда
Копатыч рөлін тауыштандырушы шәп артистібіз, Татарстаннан Қазан артисті, үш аршын жер деген драмаға бардым. Ақырғы сөздерінде мен аша айтып отырдым мен. Кісі бәрді. Спектакль ортасында бір-екі орында шылай рәхәтләніп көз яшын ағызып алдым. Ақырда бұла бет шығарғаннан соң 2 сағат жылағаннан соң кіші отыра бет. Мына шошындай хәләлікке кетіп жырладым дейін, елап отырдым. Шыңшып, шешініп міндім сахнаға, мен айтып, бұлай арамын беттім, нәрсеге жайтып кішініміз қойдасыз деп, өзімді күлдерге тұрып, өзім күлем көздер шешінген. Әміне бұл спектакльлер турында енді сөз, тұрмышта міне, нәрселер елата аласың? Ғаділсізлік? Тұрмышта көрініштерге, білесің ме, бик сирек елейм мен тұрмыштағы көрініштерден. Нәрсеге екендігін аңлап бітіре алмайм. Әлі тұрмыш қырыслатты, әлі башқасы, керісінше міне тұрмышта болмаған жылылықны кіші қазір шушы спектакльлерден, кинофильмлардан ізлей. Тұрмышта кіші еткенімше әшекіләнді. Әшекіләндік, бүтініміз де әшекіләндік, бүтініміз яуызландық. Кімгәдір ердәм етті, урамда мәселен ялғыш шығылды, ой, едегіз тұрғызам деп қол көтәріп болышу. Автобусдан әбейлерге шыққады еке, мінген уақытта қол беріп әйдәгіз болышам деп, ихтиярсыздан келіп ердәм ету тіләгі елдан ел ұққа шығып бара. Бітіп бара о. Міне әрсізлік заманында яшейбіз. Тұрмыштағы көрініштерден бик сирек ұшырақта елейм. Міне бұйылғы май айындағы болған мәктептегі фажиғалардан соң ишітуге мәғлүмәтлерін оқығаннан соң шиғыр юлары туды. Шиғырны yazып бітіргенде көз алдыма кетіріп, шошын енем айтам, нешік әтейінлер нешерге тейіш. Көз алдыма кетіріп, шиғырны yazып бітіргенде өзім үкіріп елай башладым. Гаражда яздым мен. Ауылда гаражда яздым. Мында токарный станок сөтіп жейіп атам, құллар майда. Инстаграмны аштым, шондай хәл оқиым, мында бұлай, мында тігілені. Нейтем, ерар телефоннан қойдым, нәрсер үшрап алдым. Таған бір ялайтырға тоқтасын телефонын аласың, анда күшейгеннен күшей яңалықлары, андағы хабарлар, андағы видеолар, андағы не. Еміне өзімден өзі yollar келе, түркем yazып барам, телефонға yazып бітіргенде өзім мұжыттығы оқиым, өзім аңлайым. Нәрсе кешіргендерін көз аллап, өзім шундар елай баштадым, көз ештер аға баштады, ихтиярсыздан ағып шыға баштады. Міне, андан елап бұла. Социал роликлар қарасам, алар ютубта бек көп, инстаграмда да бұлалар, мен шундай видео роликлар шығаратырған инстаграм каналға yazылған. Аларда шуны һәр вакыт кешене оптимизмга, кешене ярдәм итәргә өндәүче рухтагы видеороликлар чыгарып баралар. Менә андагы роликларны карасам, шуны ихтиярсыздан елап китәм инде мин. Әйткәнемчә, драмалар карасам, яхшы эчтәлекле мәхәббәт драмалары буламы, яки тормыштан алынган башка вакыйгаларга нигезләнгән драмалар, спектакльләр карасам, мин рәхәтләнеп елыйм.